Bu Ilziye kurs için bitirdim de sesini yaptım deyip ilhamlanıp oturamazsın. Ey Ilziye, kuklerden düşeli. Bizning efir başlandı bit. Ilziye. O, Dinar, selam. Nesini kurumda? Selam. Selam, bizning efir başlandı. Sen neşlep oturasın bunda? Bereket şulayımni. Eyte olaysa tezrek efirini başlap jiberik. Anlarsыңыңды нәрседен оланып отырғанын мен саңа сөйлермін. Eydi. Selam dostlar. Selam. Қазіргі вақытта ғадаттагіше сіз яратқан, біз яратқан яшьлер тоқталышы. Hem biz başlayız. Eydi Ilziye, men seni tanıyayım. Нәрсе тыңлайсың? Sen özün ayttın bit. Efirini başlagandan soң нәрседен мұңланып отырғаныңны сөйләп кетермін дедің. Сен оның турында міне әлі. Яхшы, әйеміне Динар. Сен Илги Шейхразиев деген жершіні білесің бі? Әлбәтте білем, нешігінді білмеске аны. Яхшы, Оммаш түркімі турында ешткенің бар ма? Олар турында білмейм шол. Яры Динар, өзің сөздің қысқасы, көптен түгел Илги Шейхразиев білен Оммаш түркімі яңа татар қызы деп аталған жыр шығардылар білен шуны тыңлап отырайдым әлі. Ярым мен де тыңлап қарасам. Әлбәтте. Тыңлап қара әлі. Неше керек? Сиңа. Шәп жер. Әйе шул Динар, һәм беләсеңме, әлеге җырны тыңлап утыру юкка гына түгел. Чөнки күптән түгел безнең башкалабыз Казанда республика күләм татар кызы 2022 бәйгесенә нәтиҗә ясалды. 2 атна дәвамында ул бер иң шибәр кыз барлык эшләрен куеп финалга әзерләнде һәм пирамида сәхнәсендә үз сәләтләрен күрсәтте. Илзия, аның турында иртәрәк әйтергә мин дә барыр идем. Тукта Динар, юк өчен кайгырма, чөнки безнең әлеге матур чарадан видеосына барып, әйдә, күп сөйләшкәнче, аңа тизрәк күчик. Жырым гадәтләребезне, ана телебезне, рухи кыйммәтләребезне саклап калучы һәм татар кызларының комиллеген күрсәтүче бәйге дисәм, бер дә ялгышмамын. Татар кызы 2022 титулына кем лаеклы булыр? Менә инде 7нче ел рәттән татар кызларының иңнәре традиция буенча үз осталыкларын татар кызы бәйгесендә күрсәтә. Республика күләм бәйге халыкара татар кызы бәйгесенең бер этабы булып тора. Финалистлар 5 зона этабында һәм ярым финалда сайлап алынды. Һәм бүген сәхнәдә аларның иң лаеклы 11-е. Büyük мәгърифәтче, беренче татар хатын-кыз казиясе Мөхлисә бабайның шундый бүген дә куллана алырлык шигары бар, сүзләре бар, шигар итеп кулланырлык. Татар хатын-кызының беренче вазифасы, бурычы ул ана телен саклау, милләтне саклау. Һәм инде әлбәттә безнең әлеге кызларыбыз да матурлыкта гына түгел, сәләт һәм милли традициялар бәйрәме буларак үзләренең мәгърифәтче хатын-кызларының варислары икәнлеген дәлилләп күрсәтәләр. Һәм ул инде тулы бер миссия. Аларга ул миссия буларак йөкләнә һәм аны алар ел дәвамында үзләренең шушы татар кызының исеменә тап төшермичә конкурентлык бик зур, бөтен Татарстан һәм шуны тагын кабатлыйм, халыкара дәрәҗәдәге татар кызында, Татарстандагы кыз ул бит иң күрнәк, иң камил кыз булырга тиеш. Шуннан да Татарстан татар кызы бәйгедә җиңү безнең тарафтан бик мөһим санала. Шулай да бу уңышка без бары бер генә тапкыр ия булдык. 2017 елда бөтен дөнья татар кызлары арасыннан иң дип яшьләр тукталышы корреспонденты Гөлназ Гатина сайлап алынган иде. Быел Ташкентта узасы халыкара бәйгегә дә иң көчле һәм лаеклы кызны җибәрергә телиләр. Ә җиңү өчен нәрсә кирәк соң? Мин кызларга һәр вакыт әйтеп киләм, беренче чиратта курыкмаска һәм күңелдә булган бөтен хисләреңне чыгарып салырга һәм үзеңнең нинди булуыңны күрсәтергә. Җиңүче булу өчен үзең булып калырга кирәк. Һәм син үзең булган очракта һичшиксез җиңүче булып чыгасың. Һәм тагын бер сыр итеп кенә әйтәм, менә без бер җиңүче кыз белән генә республикада җиңгән кыз белән сөйләшеп утырып, ул әйтә: "Эй, мин катнашканнан тегеләй булган, булай булган дип, шуның шикелле минем дә катнашкан вакытта бик әлендә уңышсыз әйберләр күп булды, ләкин менә тормыш шулай язган булгандыр инде." Быел
елда финалистлар өчен белем бирү программасы һәм мәдәни чаралар әзерләнгән бәйгенең темасы мәгърифәтчелек. Катнашучылар остазлардан хореография, вокал, нәфис сүз буенча махсус дәресләр алды. Шулай ук экскурсия, аш-су һәм кул эшләре буенча остаханәләр, Татарстанның билгеле хатын-кызлары белән очрашулар уздырылды. Алар төрле билгеле ханымнар белән очраштылар. Мәсәлән, Татарстан Республикасының матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова, Баласити җитәкчесе Альбина Мунировна. Менә бөтен җирдә дә шуны сөйләп йөрим инде, безнең сәхнә осталыгы дигән дәресләр булды Инсаф абый Абдулла белән. Мәсәлән, мин яза торган журналист бит, әгәр дә мине менә телевизиягә чыгарып бастыралар икән, мин әзрәк каушап калырга мөмкинмен. Техникаларын да белеп бетермәскә мөмкинмен инде бит. Менә Инсаф абый Абдулла безгә күп нәрсәгә өйрәтте. Мимика белән эшләргә, басымны кайсы җиргә куярга, ничек иттереп аны тамашачыга җиткерергә, мәгънәне, менә әйтәсе килгән фикерне. Мин гомумән бии торган кеше түгел. Һәм биергә өйрәндем, әйе. Кичәдә финалистларның чыгышы эстрада артистлары Казан бию ансамбле чыгышлары белән үрелеп барды. Татар кызларыбыз зәңгәр шәлне күрсәтте. Халык биюләре һәм искиткеч вальс башкарды. Кызлар сәхнәдә һәрвакыт бергә булды. Бер төрле костюмнардан аларны бер-берсеннән айыру авыр булса да, сәхнәдә бу бик матур күренеш булды. Быелгы финалистларны котларга узган елгы җиңүче кызлар да килгән иде. Ниһаять, җиңүче исеме дә билгеле, бәйге кысаларында билгеләнә торган Казан гүзәле 2022 исеменә Казан кызы Зарина Аглиуллина лаек булды. Әдип җиңүче һәм татар кызы 2022 титулына Октаныш кызы безнең коллегабыз Интертат һәм Татар информ журналисты Энҗи Габдуллина лаеклы. Энҗи сәхнә артында каушау борчылуларын җиңәргә тырышса да, сәхнәгә баштан ук җиңүче сыман чыкты. Чыгыш алдыннан бик борчыласың бугай, нинди хисләр? Ой, әзрәк дулкынлану бар инде ул. Менә шушы минутка кадәр әллә ни борчылмаган идем. Барысында шәп чыгабыз, үзем башкаларны тынычландырып йөридем. Барысына үтәбез, барысына беләбез, борчылмыйбыз дип. Менә нишләптер сәхнәгә 1-2 минут калды чыгарга, бит нишләптер эштә теге мандраж дигән әйбер бар. Ансын беренче үтеп китәргә иде. Үзеңдә бүген җиңерсең дип уйлыйсың? Белмим. Дөресен генә әйткәндә, менә без 11 кыз, шундый теге символик рәвештә килеп чыккан 11 кыз 11 декабрь көнне 11без дә бик лаеклы дип саныйм мин. Менә шундый алар безнең татар кызлары, үзләре шибәр, акыллы һәм укымышлы, назлы һәм шул ук вакытта кыюда. Нинди сыйфатка ия булырга тиеш татар кызы? Төп эш сыйфатын әйтә алмыйм, әмма менә ул кешелекле булырга тиеш. Менә төп сыйфаты. Топ эш. Әлбәттә, ул татар телен камил, яхшы белү, гореф-гадәтләрен саклау, алар буенча яшәү һәм ләкин шул ук вакытта минем өчен ул замана белән бергә атлау. Әлеге бәйгедә җиңүче татар кызы ул беренче чиратта шәхес булырга тиеш бит. Бер өлкәдә генә үсеп түгел, менә башка өлкәләрендә карап, әйтик шул эш ягыннан да ул алдынгы булырга тиеш. Аның заманча карашы булырга тиеш дип әйтик. Икенчесе тәрбия. Әгәр дә тәрбияң була икән, бөтен нигезе дә була дип әйтик инде. Һәм өченчесе итеп нәрсәне әйтеп икән? Өченчесе үз-үзен күрсәтә алуыдыр. Миңа калса. Вау, нинди берсеннән берсе матур, сәләтле кызлар. Килешәм, Динар, килешәм. Менә без кызлар дибез, әйме? Казанда безнең нихәтле күп сәләтле балалар бар бит. Мәсәлән, Апуш балалар театр студиясының турында беләсеңме? Әйе, әлбәттә беләм. Безнең бит ТВ каналы алып барышларда анда шөгыльләнәм. Әйе, шуннан. Анда күптән түгел премьера узды. Нинди премьера, нәрсә турында? Аның турында Зилә сөйләп китәчәк. Алайса карыйбыз. Апуш театр балалар студиясын Казанда белмәгән кеше инде калмады. Биредә нәни балалар зур театр сәхнәсенә әзерләнә. Бүген дә без Апушларның премьерасын карап кайттык. Студия үз эшен узган мартта башлады. Укучыларның татар телен өйрәнүгә кызыксыну тудыру, аларның иҗади үсешенә ярдәм итү, милли мәдәниятне үстерү Апушның төп максатлары. Тиздән катнашучылар студияның беренче туган көнен билгеләп үтәчәкләр. Дуслар, премьерага кадәр берничә минут калып бара. Без инде яшь актерлар белән дә танышырга өлгердек. Дуслар, сөйләп китегез әле үзегезнең сихри матур костюмнарыгыз турында. Мин ябалак. Әйе. Шундай матур. Әйе, минем кушматым чукрак була. Мин шундай матур, шундай. Шәп, син ябалак. Бу якта кемнәр бездә? Әйе, мин аю
һәм минем өчен бу бик дулкынландыргыч роль. Һәм бу костюмнар өчен бик зур рәхмәт әйтәбез. Шул хәтле эш эшләгәннәр. Монда бөтен детальләр да бар. Менә цепочка, монда Бик сильный. рыбка ошаган инде юлбарыс. Студияда эшләү балаларга үзләренең сәнгать потенциалын ашырга, үз-үзеңә ышаныч, ишарә һәм мимикага ия булу, ныгытманы җиңү, персонаж эмоцияләренә эләгү һәм кызыксыну кебек кирәкле сыйфатларны үстерергә ярдәм итә. Дәресләр үсеп килүче буында лидерлык сыйфатларын, үз фикерләрен һәм хисләрен белдерә белү, шулай ук аларны татар телендә дөрес һәм матур итеп сөйләү сәләтен үстерәләр. Әлбәттә, Апуш безнең мэрия өчен бик зур әһәмияткә ия. Без үзебез менә башка бер проектны да эшләмәсәк тә, ләкин Апушны эшләү безгә үзебезгә дә шундый зур илһам бирә, шундый рәхәт. Һәм менә безнең инде икенче спектакль карарга киләбез. Балалар да остара, барыбер да нинди генә сәләтле булмасын, укытучылар эшләгәч, алар тагын үзгәрә, камилләшә. Хәзер инде тагын берәр елдан әле чын артистлар булып җитешерләр дибез. Шуңа әлбәттә хәзер Апуш Чулпан мәдәният йортында да, Ленин мәдәният йортында да менә ул спектакльләрендә көтәбез. Һәм инде Сәйдәш Апушлылары бигрәк тә безне сөендерә. Өлгергәннәр, үткерләр, чөнки менә бу спектакль яңа ел алдыннан булырга да тиеш түгел иде. Бары тик дәрес форматында күрсәтергә тиешләр иде, ләкин менә аларның үзләренең шундый кыюлыклары аркасында дим инде спектакль сәхнәгә чыгачак бүген. Июнь айында халык шагыйре Габдулла Тукайның иҗаты турында Апушның тылсымлы төшләре татар спектакле премьерасы булды. Ә хәзер инде декабрьдә яшь актерлар икенче спектакль күрсәтте. Алар тамашачыларны зоопарк җәмгыятьләре аша әлифба белән таныштырдылар. Әсәрнең авторы Йолдыз Шәрәпова. Спектакльнең төп геройлары Гөлназ һәм Илназ. Аларның максаты җанварларның барлык исемнәрен чишү һәм 36 хәреф җыю. Бу эштә аларга ябалак ярдәм итә. Спектакль җыр биюгә бик бай узды. Һәр премьерасы җылылык, мәхәббәт һәм яктылык белән тула. Залда иң кадерле кешеләр, яшь актерларның әти-әниләре утыра бит. Хәзер студияның филиаллары Казанның 3 мәдәни үзәгендә эшли. Апушның планнары чыннан да зур. Әтәриннәр дә инде безнең әлеге балалар чын актер дип аталарга була. Минем дә бу студияда шөгыльләнәсем килә башлады. Сиңа шаяр гына булсын да, Динар. Ярый, очланма гына, Илзия. Юк инде, ачламыйм. Менә Динар, татар кызы темасына кире кайтыйк әле. Татар кызлары шундый чибәр, сәләтле булырга тиеш дигәнме? Ә менә татар егетләре син яшәмими сыйфатларга ия булырга тиеш икән. Әлбәттә минем кебек. Менә шундый батыр, көчле һәм миңа барлык туры килгән сыйфатлар. Яратасың да инде, Динар. Бу үзеңнең мактамасаң, мине бер кешедән мактамас дигәнәк булып чыкты инде. Ярый, менә татар егете дигәндә, име? Мин күптән түгел шулай бер матур чарада булып кайттым. Һәм биредә татар кызларыннан тыш татар егетләре дә көч сынашты. О, менә бит. Һәм беләсеңме, татар кызы татар егете бәйгесенең төп үзенчәлеге шунда ки, биредә мәктәп укучылары катнаша. Илзия, аның турында әзрәк тулырак сөйләп кит әле. Сөйләгәнче мин сиңа аны үз күзләрем белән карап утырырга тәкъдим итәм. Алайса карыйбыз? Карабыз. Татар кызы дигәндә күз алдыбызга уңган, булган, чибәр һәм тыйнак кыз килә. Ә инде татар егете дигәндә кыю, батыр һәм бер эштән дә курыкмый торган ир егет күз алдыбызда пәйда була. Ә инде укучылар арасында үтә торган шәһәр күләм татар кызы һәм татар егете бәйгесендә катнашыр өчен һәм бәлки җиңүче исеменә лаек булыр өчен әлеге сыйфатлардан тыш бик күп көч куярга кирәк. Дуслар, әйдәгез әле тизрәк әлеге бәйгенең катнашучылары белән якынрак танышыйк.
Мәктәп укучылары арасында оештырыла торган татар кызы, татар егете бәйгесе яшьләрдә туган телләренә, милләтенә карата ихтирам тәрбияли. Татар кызы бәйгесе 1999 елда башланып китә. 2006 елда беренче тапкыр егетләрне дә сыный башлыйлар. Татар егете бәйгесе булдырыла. 2014 елда әлеге ике чараны бердәштереп үткәрә башлыйлар. Һәм бу юкка түгел. Асыл татар кызлары янында батыр йөрәкле татар егетләре булырга тиеш бит. Димәк, менә сез бит бүген татар кызы, татар егете бәйгесендә катнашасыз. Менә Алина, синнән башта сорыйм әле. Менә синеңчә татар егете нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икән? Татар егете нәкъ менә Самар шикелле булырга тиеш. Ул безнең бик уңган, бик җитез, шундай матур шибәр малай. Менә бит яхшы матур иттереп әйтеп куйды. Самат, менә синеңчә татар кызы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икән? Татар кызы нинди булай? Татар кызы уңган була, җитез була. Татар кызы сабыр була, тыйнак була. Шәп, бик зур рәхмәт. Инде бит матур җаваплар миңа кызлар егетләр җиткерәләр. Гомумән ничек әзерлек бардыр? Сөтсенә сөйләп китик әле. Сез бит инде менә бүген биредә финалда. Менә ул финалга гомумән юл бик шундый авыр, тыгыз булгандыр миңа калса. Менә шуның турында бераз сөйләп китик әле. Гомумән нинди этаплар булды, нинди биремнәр булды? Безнең инде менә район этабында шулай ук визитная карточка этабы булды. Шулай ук безнең творческий номер булды. Творческий номерда шәһәр этабында без Элдермештән, Әлмәннәрдән үзү күрсәтәбез. Шуңар бик тә тырышып әзерләндек инде безнең Йөзембикәнең суга төшкән моменты. Шулай да бик әйбәт кенә килеп чыгар дип уйлыйбыз. Яхшы, менә ничә атна дәвамында гомумән әзерләндегез? Менә 1 аймы, 2 атнамы ничек? Безнең инде иң башта без икебез дә ике төрле мәктәптән булгач, безнең танышуга 1 атна киткәндер һәм инде репетицияларга 3 атна киткәндер безнең. Татар телендә бара торган һәр бәйге, һәр чара бик әһәмиятле. Бу инде үзенә күрә бәйге буларак бик күп укучыларны, аларның укытучыларын, тәрбиячеләрен, өйрәтүчеләрен, сәнгать җитәкчеләрен җәлеп итә бит инде. Шуңа күрә бу безнең мәктәпләребезгә милли мөхитне кертә. Әле бит һәрбер укучының дусы, иптәше бар, әти-әнисе дигән кебек, гаиләгә кайта менә шундый мөнәсәбәт. Шуңа күрә бигрәк тә безнең башкалабызда, Казанда инде ул бөтен татарларның башкаласы буларак, һәм кыйбласы буларак безгә милли мөхитне сакларга кирәк. Аны гаилә һәм мәктәп балалар бакчасында эшләмәсәк, бүтән җирдә өметен алмый. Шуңа күрә бик кирәкле чара дип бәялим һәм зур уңышлар телим. Укучылар башта үз мәктәпләрендә сынау уза. Соңыннан ярышлар район эчендә үтә. Иң яхшы дип табылган алтын бөртекләр генә Казанның 7 районы исеменнән финалга чыга. Быел финалда 8 пар катнашты. Бәйге берничә өлештән тора. Башта егет-кызлар үзләре белән таныштыра. Икенче өлештә укучылар танылган татар язучылары, шагыйрьләре әсәрләреннән өзек сәхнәләштерергә тиеш. Соңыннан без Татарстаныбызның киләчәге дип аталган темага фикерләрен җиткерә. Соңгы турда катнашучылар үзләре әзерләгән милли ризыклар тәкъдим итә. Мен күп турлар үттегез. Менә шушы барлык турлардан иң ошаганы менә сезгә нинди икән? Иң ошаганы репетицияләр. Чөнки репетицияләр бик шәп, күңелле уза. Үз бер-беребезне аңлашырга тырышабыз. Һәр чак булмый инде ул. Бәлки, ләкин без тырышабыз. Менә шулай дип әйттегез, репетициялар вакыты. Гомумән менә репетициялар әзерлек, менә ничә атна дәвамында барды? Һәр көн. Бүген биредә менә без җиңүчеләр булачакбыз дигән уй фикерләрегез бармы? Минемчә, бу бәйгедә җиңү минемчә беренче урында тормый. Менә чөнки бу сәләтебезне күрсәтергә тиешбез. Монда яңа кешеләр белән танышу, яңа опыт алу мөһиме. Сез монда күреп торам бүген. Җан атырга килгәнсез. Менә сөйләп китегез әле, кем өчен сез бүген җан атасыз? Зәринә белән Әмир. Ул безнең классташлар, дуслар. Сез шулай менә алар кебек әзерләнгәнсез. Менә әлеге плакатны гомумән ясауга ничә көн китте дип әйтимме? Бер көн ясадык инде без аны. Бәлки сез берәр сөрән уйлап тапкансыздыр. Безнең бар күрсәтергә. Менә бит әйдәгез бергә сөрәннегезне кычкырып. Әйдәгез. Әмир, Зәринә, әйдә, алга. Бәйге елдан-ел күбрәк мәктәп укучыларын һәм аларның укытучыларын җәлеп итә. Татар кызы һәм татар егете исеменә әле тагын бик күпләр ия булыр дип өметләнеп калабыз. Сәләт, шәп.
Дуслар, аптырап калмагыз. Без Илзия белән сәләтнең сүрәнен кабатлыйдык. Әйе, чөнки без җәебезне әйдәманнар ролендә сәләтнең төрле анланнарында үткәрдек. Әйе, күптән түгел республикабызда ел әйдәманын ачыкладылар. Быел әлеге мактаулы исемгә кем лаек булганын белер өчен сүзне Гөлназга тапшырабыз. 5 көн 40 катнашучы ел Айдаман исеме. Әйдәманнар ярышының ничек үткәнен һәм аның җиңүчесе кем булганын безнең белән булсагыз, хәзер бик тиздән белерсез. Әйдәманнар ярышы үз эшен 2002 елда башлап җибәрә. Монда җәйгесменнар эшчәнлегенә нәтиҗә ясала. Катнашучылар Премьер-лига һәм Беренче лигада үз көчләрен сыный. Әйдәманнар ярышына килгәндә бу әлбәттә иң беренчедән бик зур конкурс. Бу конкурска елдан-ел бик күп катнашучы, бик күп әйдәман ләгергә тели. Икенчесе, әйдәманнар ярышы конкурс дисәк тә, шул ук вакытта ул мәктәптә, шул ук вакытта ул тәҗрибә алуда. Әйдәманнар ярышы кысаларында без әйдәманнарны барлыгы 45 конкурста сынап карадык. Әйдәман булу осталыгы күп нәрсәдән тора. Сәхнәдә үз-үзеңне тоту, педагогик очракларны чишү, шәмчекләр үткәрү. Бу инде безнең ел саен үткәрелә торган традицион конкурслар. Быел без ярышка яңа аспектларда кертергә булдык. Ул да булса джинглар яздыру, балалар өчен заманча разатка уйлап таба белү һәм башкалар. Чыннан да, ел Айдаман исемен биртү өчен катнашучылар күп сынаулар аша уза. Бәйгеләрне уңышлы узу айрыша кыен, ләкин катнашучылар зур әзерлек белән килә һәм сынатмый. Һәм инде әлбәттә ел Айдаманы исеменә лаек булу, ул һәрбер сәләт кешесе өчен Айдаман булсын ди, сәлкеш булсын ди, аның алар алдында бик зур җаваплылык. Һәм шул вакытта бу шәхес, бу ел Айдаманы ел дәвамында алар өчен үрнәк булып тора. 45-тән артык конкурс, 4 сәгать дәвам иткән финал һәм нәтиҗәләр. Ел Айдаманы исеменнән тыш бәйгедә иң яхшы шәмчекләр, кичке чаралар үткәрүче, педагогик очракларны оста чишә белүче әйдәманнар, интеллектуаль бәйге җиңүчеләре билгеләнде. Ә җиңүче исеменә әйдәманлык тәҗрибәсе булмаган катнашучылар арасында Ахунов Булат лаек булса, Премьер-лига җиңүчесе ул җиңүне яулагач, мин ышанмадым беренчедән, тулкынландым, чөнки шундый авыр бәйгедә үзеңне сынарга, җиңүне яуларга ул бик ышандыргыч түгел. Соңыннан инде үземне җиңүче итеп хис иткәч, шат идем, шундый әниләргә яздым тиздән. Көн булса да инде моңа карамастан иртәләре хәерле булды. Менә шулай урландылар алар барысы да. Һәм барысы шат иде. Бу бәйгегә барганда миңа төрле балалардан, үземнең сәкешләремнән төрле җавап сүзләре, ярдәм сүзләре килгән иде. Һәм алар миңа ышангач, миңа ишемдә бик җылы иде, бик рәхәт иде һәм моны инде алып кайтту. Бу кубокны аларга рәхмәт сүзләре. Әйе. Ел Айдаманы исеме билгеле. Әсәмрух ел премиясының башка номинантларын сез бик тиздән беләчәксез. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Илзия, ниләр укып утырасың син монда? Менә проект эшләрен карап утырам, Динар. Казаныбызда бит күптән түгел ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы комитетының яшьләр утырышы узды. Һәм биредә катнашучылар төрле проектлар тәкъдим иттеләр. Кызык. Әйдә, әлеге форум турында тулырак белер өчен алдагы видеозмага күчик. Алайса карыйбыз. ЮНЕСКО комитетының яшьләр модели сессиясе илнең 14 төбәгеннән кунаклар җитә. Биредә укучылар үз өлкә республикаларының мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турында фикер алышты. Үз проектларын остазлар алдында яклады. ЮНЕСКО комитетының яшьләр модели сессиясе утырышы Адымнар полилингваль мәктәбендә үтүе юкка гына түгел, чөнки чит төбәкләрдән килгән егет-кызлар Татарстандагы заманча белем бирү үзәге мөхите белән таныша. Алар ЮНЕСКО форумының иң яшь катнашучылары, кечкенәдән бөтен дөнья мәдәни мирасы белән кызыксынучылар. Я считаю, что это сегодня одно из центральных событий, которые происходят в нашей стране, что здесь собрались в Казани свыше 1000 гостей, люди приехали со всех уголков
нашей страны, очень много зарубежных гостей. Конечно, культура, сохранение культурного наследия, в общем, это важно во все времена. То, что мы в России решили провести юбилей этой конвенции, его 50-летие, вопреки всему, это говорит или служит прекрасным примером на будущее. Молодежное крыло появилось далеко не случайно. Будущее всегда за молодыми. Чараның төп максаты балаларны кичкенәдән кешелек мирасы белән таныштыру һәм аларны сакларга өйрәтү. Теге яки бу тарихи бинаны ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирас һәйкәлләре исемлегенә ничек кертергә? Форумга җыелган укучылар мәртәбәле жюри алдында үз проектларын яклап, бу мәсьәләдә үзләрен сынап карады. Аларга үз киңәшләрен Минтимер Шәймиев тә бирде. Әлеге форум дәвамлы булыр дип өметләнеп калабыз. Шәп чыгарылыш килеп чыкты. Әйеме, Илзия? Әйе, шул Динар. Республикабызда үткән барлык чаралар турында белеп чыктык. Алайса бүгенгә җитәр дип уйлыйм. Әйе, шул эфир вакыты да ахырына якынлашты. Дуслар, киләсе очрашуларга кадәр. Бүгенгә сезнең белән мин Илзия һәм Динар идек. Хуш-хуш!